Сәлем достар, Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без башкалабызның Вахитов районында. Монда Хади Такташ һәм Марсель Салимҗанов урамнары чатында Хади Такташка һәйкәл куелган. Һәйкәл 2017 елда ачыла. Аның авторлары сынчы Андрей Балашов, Татарстанның халык рәссамы Асия Миңнуллина һәм Татарстанның атказан архитекторы Герман Бакулин. Хади Такташ Мөхәммәд Хади Хайрулла улы Такташев 1901 елның 1 январында хәзерге Мордовия Республикасының Сыркыды авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә туа. Ул кечкенәдән китаплар укырга яраткан, төрле такмаклар, җырлар чыгарган. Бу осталыгы аңа әнисеннән күчкән. Әнисе Шамсиниса авылда иң белемле кешеләрнең берсе булып саналган. Әтисе Хайрулла игенчелек белән шөгыльләнгән. Ул бик гадел кеше булган. Хади Такташ башлангыч белемен авыл мәдрәсәсендә ала, ләкин абыстайда ул озак укымый. Кечкенә Хади тәнәфес вакытында ялгыш кына кыюга чынаяк төшереп җибәрә. Моның өчен аны яшьтәшләре алдында бик нык орышалар. Һәм менә шушы вакыйгадан соң ул абыстайга йөрми башлый. Беренче бөтен дөнья сугышы башлангач, 6 балалы зур гаиләнең матди хәле бик кыенлаша. Хайрулла абзый үзенең улларын читкә эшкә җибәрергә карар кыла. Һәм 13 яшьлек Хадины да үзләренә туган тиешле бер сәүдәгәргә ияртеп Бухара шәһәренә озата. Бухарада шул сәүдәгәрнең өендә хезмәтче була, аннары кибеттә приказчик иранчыгы булып эшли. Буш вакытларында ул шәһәрдә үткән төрле мәдәни чараларда, спектакльләрдә, концертларда актив катнаша. Һәм нәкъ шушы чорда аның беренче шигырьләре басылып чыга башлый. 1918 елда ул туган авылы Сыркыдыга кайта. Анда китапханә мөдире һәм башлангыч мәктәп укытучысы булып эшли. Туган авылында ул озак тормый. Аннан соң Оренбургта, Ташкентта иҗат итә һәм яши. 1922 елда Мәскәүдә берничә ай яшәгәннән соң ул Казанга кайта һәм монда гомеренең соңгы көннәренә кадәр кала. Казанга килгәч, ул театрда суфлер була. Аннары төрле елларда Октябрь яшьләре, авыл яшьләре Чаян журналларында эшли. Дуслар, сез Хади Такташның нинди әсәрләрен беләсез? Мукамайны сез барыгыз да укыгансыздыр инде. Алсу поэмасы, Җир уллары трагедиясе, Урман кызын беләм. Дуслар, Хади Такташ шулай ук драма әсәрләре авторы. Бу драмалар заманында сәхнәләрдә куелалар һәм уңыш казаналар. 1931 елның 8 декабрендә Хади Такташ Казанда вафат була. Бүгенгә шулар иде, дуслар. Туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләребезне белегез. Сау булыгыз.